Сегодня наше кулинарное путешествие продолжается, но маршрут не самый дальний. Мы остались в столице нашей республики, в городе Казань. Однако это отнюдь не означает, что в мегаполисе невозможно узнать колоритных национальных рецептов и прикоснуться к традициям. Итак, сегодня мы отправимся в гости к Гульфие Гаяновой. И насколько мне удалось приоткрыть завесу тайны, узнаем какой-то очень самобытный и не всем известный рецепт, который связан с мясом. Исәнмесез, Гульфия? Хош келесің, қадірлі қонағым. Бүгін сіз нинди қызыклы ризық пішерге ойлайсыз? Бүгін меңа қонақлар келер әтеш. Бүгін мен әзірлемекші болам тутырған тауық. Міне меңа керек еді бұлышы, йори әлі келдің. Қазір сен меңа бұлышасың енді. Риза ма? Әйе. Бегейбәд. Ішлі башлағанша, ең башта фартук келерге керек. Қазір мен сен ең башта фартук берем ера ма? Міне бұл бик матур фартук сеңа. Қазір аны киябыз біз. Бұлышам әзірек. Аларын өзің бейлі. Бісім мен сеңа бейлерге бұлышам. Вот бик матур болды. Міне қазір сеңа тағын яулық. Мен өзімді киям фартук. Рахмет. Нинди матур. Ие. Матур тәміне тауық пішіргенде фартукларда матур болырға тиеш. Ризық әзірлегенде яулық білер керек екен, ішлерге екен. Ансын сен білесің енді. Болды, бигірек матур байчығы болған. Матур болды. Тутырған тауық татар кішісінің бәйрәм ризығы. Мұнда фарш юк, ләкин русша фаршированная курица деп атала. Тауықның әшіне йомырқа тутыралар. Бик дұрыс. Әйдігіз пішірі башлыбыз. Ярар, башлыбыз. Менә бұл тауықны өзім ап келділер, сес тарттым, әзірләдім. Ол бізні күтіп тұрды. Менә тутырған тауыққа біз тауық алабыз, аның пішір алдынан тігәбіз. Менә бұл тешіклерін жеңісін. Андар шиярмен ежерге екен. Ішлей башлайбыз. Түрлі тауық мұнда ярымы? Yok, türlüsü yaramay. Kibitneki yaramay, broilerniler yaramay. Broilernin terisi bik yuka bola. Tıkkende ol bik tez yırtıla. Mene lучше үй тауығы. Ауыл тауығы деп айтабыз енді деймін. Не сушка деп айтабыз енді міне шу айтырып. Еш болса ебетерек бола. Міне тутырған тауығын әзірлегенде еме, аның түрлі рецептлары бар. Міне сіз білесің, наверное, уже еме, бар Юнус Ахмедянов. Аның рецепті бойынша бір түрлі әзірлейсің. Башкирияда анда икінші түрлі әзірлейлер еме. Мен обычно әзірлейм, мені әнем неше үйреткен. Міне Ахмедяновның рецепті бойынша міне юмырқаны сүтіні кіртесің только не ішіне тире білен ит арасына. Міне мында ішке тықмайлар. Только міне мында қолар. Башкирияда тоже самое еме. Башкирияда мында ғана тықалар. Ояққа, қонатқа. Ішіне тықмайлар. Анданың ең тәмнесі шунда бит ішінде. Міне мен әнем неше үйреттім, біз ішке келтір айдық еме. Міне шу айтыр бүгін әзірлейбіз. Біздің бик тәмні болашақ тұтырған тауық бүгін. Тұтырған тауықтан башқа тағын нәрсе керек? Керек юмырқа, керек сүт, тұз, бұрыш и сиыр майы. Жинысы ауылнық болырға тиеш. Кебітнікі түгіл ауылнық. Міне мен бүгін әзірлер үшін ауыл тауығын алдым. Ауыл юмырқасын алдым. Ауыл сүтін алдым. Ауыл юмырқасынан тұқмаш кейстім. Міне шулай болырға тиеш. Алай бик тәмні бола. Süysem sinegarda, soğuş var zangarda. Қазір біз ішлей башлайбыз. Ең башта мұндағы болған жиын тешіклерін тігірге керек. Аның үшін мен
Жіп біле ине әзірләдім. Әзірләдім пинцет, менә монда қолған жүнларны оларға. Менә шулай итеп эшлибез без хәзер, менә шулай итеп. Менә ине белән җеп. Җинысын тегәбез без. Бер тишектә калмаска тиеш. Аты әзрәк тишек калса, җин безнең начинка түгелә дә бетә. Анда тутырган тавык булмый инде ул. Менә. Бик еш ярамый, бик еш алсаң, җыртыла. Җыртмаска кирәк. Ну, не тишектә калырга ярамый. Анда соң тегеп бетергәчтен, без аны өреп карыйбыз дагы. Берәр тишеге булса, үргәчтен анда сизелә. Анда тагын тегәбез. Әйе, йорткышлары татарларда һәр вакыт хөрмәт иткәннәр. Икенче көнендә кияүнең туганнары кунакка киленгә баралар. Анда аларны тутырган табык белән сыйлыйлар. Дөрес, шулай. Сез гаиләдә бу ризыкны еш әзерләйдегезме? Безнең гаиләдә бу тавыкны без кунаклар килгәчтен гел әзерлидек. Әнем белән әтимнең дуслары бик күп иде. Кайкы барахатны килгәчтен сыйлар әнемнән. Рәйсә, синең бик тәмле була тавыгың. Әзерләләрме дип. Әнем әзерлидер. Вот мин дәгән үземнең гаиләдә еш әзерлим бу тавыкны. Безнең гаиләдә шундый традиция дип әйтим бар иде. Бер кеше җиракка китсә, или җирактан кайтса, шушы тавыкны әзерлидер. Менә хәзер минем бер балалар җирактан кайттылар. Төркиядән яй дип кайттылар. Икенчеләр бүген китәләр. Менә шуңар багышлап, мин бүген тутырган тавык әзерләргә уйладым. Кунаклар чакырырга. Ярый, син дә килдең, әле булды миңа булышасың. Тавыкны ничек чистартырга кирәк һәм дөрес тегергә кирәк? Тавыкны чистартканда, менә муйнынын тиресен озын иттереп калдырырга кирәк. Башыңна кисеп куялар дигән, андан соң менә бу сөякләрен әкрен әйбәтләп менә карарга кирәк, тагын сөягын кисерергә кирәк менә монда. Менә бу буш тиресе калсын дип. Без андан соң бәйлибез. Тутыргачтан. Андары менә монда чистартканда, шәгеләрен алганда, менә монда тишек зур булырга тиеш түгел. Кичкенә генә тишек булырга тиеш. Андан соң кулны әзгәргенә тыгасың да, менә булай дип чистартасың җинасын. Чистартасың да, андан су белән җуасың аны, диме? Чистартасың шул. Җоннарын алганда, җоннарын җыртмас өчен аны менә булай дип үзмисең, диме? Тартып алмыйсың. Кайнар суга тыгып аласың дагы. Кайнар судан соң бик тиз менә үзе төшә ул. Җинасы төшмәй. Менә аларның бала җыны кала кайсы рәхәтне. Менә монда күрәсең, бала җыны каралар име? Аның өчен мин әзерлим пинцет, менә име? И бала җыннарым менә байтып алып ташлыйм. Менә булай итеп. Менә пинцет белән бик җайлы алып ташларга. Шулай итеп. И безнең тавык менә монда күрәсең, менә. Кол белән алсаң, читенәрәк була. Булай бик җайлы була. Менә чистартканнан соң бала җыннарын алгачтын, менә әйбәтләп тегәсең, име? Теккәндә җеп бик калын булырга тиеш түгел. Бик калын булса җыртыла. Инәдә зур булырга тиеш түгел. Бик нечкә булса да гына, бик еш алсаң, тоже җыртыла. Ну әйтәләр бит инде менә золотай середина, менә шуның шикелле шулай булырга тиеш. Мин яратам ак җеп белән тегергә. Кайсы бер кеше бүтән төрле җеп белән тегә. Менә олы яшьтәге апалар икенче төрле җеп белән тегәләр. Әйбәтрәк күренсен дип, күзләре бик әйбәт күрмәгәчтен. Миңа әнимдәге шулай тегә иде, ак җеп белән, миңа да ак җеп белән күбрәк ошый. Үзең тегеп карыйсың киләме? Килә. Тегәсеңме үзең? Әйе. Мә, тек. Менә шулай итеп. Вот молодец, әйе. Вот менә шулай итеп. Менә булай тартасың да, бик әйбәт, молодец. Әйе. Менә бу яктан тотасың. Бик җирәк калдың, бик җирәк алмыйсың. Якынрак менә мондарак. Менә монданрак, яме? Менә булай, яндар соң менә булай тагасың. Вот молодец. Менә үзеңә өйгә кайткач, үзең дә шулай ясарсың. Молодец, бик әйбәт була. Булдымы? Менә монда күрәсең, күбрәк киттеме? Күбрәк киткәчтен артка борылабыз. Тагын бер мәртәбә алабыз менә шулай итеп.
Ату артқа бұрылып алмасаң еме, ату андан біздің тишіп қала. Көресің, неше бет кінә болып шыға қазір біздің. Көп қалмады енді. Көп қалмады енді, біздің қазір юмырқалар күді. Юмырқаларын әзірләдік. Süt керек болайымы, sütіне зірек жылытабыз. Бүтіней суық süt салмаймыз. Міне жібі біті, қазір екінші жіб алабыз. Екінші жіб. Мен жойлы болсын деп, инелеріні, жіплеріні әзірләп қоям. Гіл жіп тығып отырмасқа инеге. Ату зоқ бұла биту. Шының үшін сразу әзір болса, бик рахат. Камила, білесің, мен бұл тауықларына оларға бик қиын екен. Бізге кебіттегі тауық ярамы еме. Көп кішілер қазір бройлер тауық тұталар. Мұны бик қиын. Мен бұл тауықты білесің, қойын келді бізге. Жырақтан, Высокогорский районынан, анда бик әйбәт бір апа, Гүлшат апа Мұхаммедшіна, Гүлшат Рафиковна еме. Шул меға бұл тауықны берді. Анда бар Мазияр деген ауыл, Высокогорский районда шунда. И вот меға шушы тауықнап келді, еме. Әйбәтләп шестартқан, ол өзідегін тұтырған тауықлар әзірлі екен. Бик көп кіші қазір білмей бұл рецептіні. Көбісі әзірләмей. Көбісі бройлерні тауық тұтқаны үшіндір, әйт алмаймансың негедір. Может, ұнытқанлар да уже рецептіні. Бүгін әзірләгәшін біз сүйін білен қошап қарайбыз аны. Менің қонақлар білен. Өзің білесің, соң сезешексің нендей тәмді деп. Үйге қойткашсын, өзің әзірлейсің. Ярар ма? Ярар. Андар менің әтем біләнем әйтейді, ішләгәнің ғайла үшін болса, үйренгәнің өзің үшін бола деп. Шының үшін үйрен. Мұнда біз тігіп бітірдік, қазір еме. Қазір біз жіпні үземіз. Мен жойлы болсын үшін деп, жинай бірні әзірләп қоям. Көресің, менің менде пинцет та бар, қолақ та бар, еме, пышақ та бар, и қойшы да бар. Міне нешік жойлы, еме. Қазір тігіп бітірдік, еме. Нешік текшірерге. Текшірер біз аны өріп қарайбыз. Үріп қарағаншы ең башта еме. Ең башта үрігенші. Біз қазір ең білән ешлерге теш қара. Біз бармақны, екі бармақны, елі бір бармақны мен бір бармақ білән ішлейм. Ахмедзянов рецепті бойынша ол айта екі бармақты, мен бір бармақны тағамдағын, міне бұл айттырып, ит білән теріні ойрам. Нешақлы қол жейті. Міне мұнда қонатты дағын, міне шу айттырып. Ол ең башта шитен шекелі дейме, андары бұла, ол бұла. Міне анда біздің начинка кірәшек. Шуны тәміне болашақ, міне мұнда дағын. Нешақлы андары бұяқтан дағын, міне бұяқтан. Ең башта шитен шекелі, андары соң әкірініп кіріп ете. Міне, вот, көресің ме? Андары міне мұнда дағын әзірек кіртірге керек. Міне Ахмедзяновның рецепті бойынша әйтмәшілі. Ол міне мұнда кірге тиіш, міне мұнда кірге тиіш дейме. Әбіз сенің білән бүгін ішіне дәгін тығабыз. Вот. Андар соң қазір олдан тығып қарайбыз әзірек. Олдан тағын бұларға тиіш. Міне көресің ме нешік? Екойсыр уақытыны мен вилка білән тағын ішлейм. Жырағырақ болсын деп еме, міне мұнда тишігі зорырақ болсын деп. Көресің, менің бармақ жетмейін тақатлы. Мұнда вилка жейті, вилка кірі. Міне көресің, қоты yoramı бәрі тишілмәсін деп. Аны бұрабыз қазір, бұяқтан қазір тағып қарайбыз. Міне бармақ жетмей, абылай вилка білән әзірек. Міне көрдің ме? Міне болды, ясадық еме. Қазір үріп қарайбыз, тишігі бар ма, yok mu екенін. Өтіріп алабыз. Көтерәбіз. Үй көтерәбіз дәгін, қол білән тұтабыз міне аша өтіріп. Іштәсің ме? Іштәсің міне тауыша шығайымы, значит, анда біздің тишік бар. Тауын қарайбыз еме, қарайбыз. Қойс тұрдан екен білерге, қойс тұрда екен. Сен қолыңны тейіп қара, қойс тұрда екен, сен сезесексің, еме? Тут похож. Вот тут хорошо. Ярар. Не мында екен, не мында біздің. Міне көресің мәзірек еткен мында еме? Қазір міне тігірге керек біздің. Міне тұтырған тауықны әзірләгенде ең қиыны шушы тауықны тігірге бір тешікте қолмасын деп. Қой сұрақны терілер бек юқа бола.
Менә монда менә күрәсеңме ничек юка монда име? Шуның өчен менә монда безнең тишек булды. Без тик ничаклы тик булмады. Ә хәзер тагын тегеп карыйбыз. Җин тишекне бетерә кирәк безгә. Каты тартылга ярамый. Каты тартсаң җыртыла. Менә кул белән булышырга кирәк. Менә күрәсеңме нинди зур тишек калган безнең. Син кара миңа күрсәт, может мен күрмимдер берәр тишекне. Игътибаррак кара. Менә ярый әле син килдең. Икәү эшләгән җиңелрәк була, тизрәк тәген. Шулаймы? Хәзер инәне алмыйбыз. Тагын өреп карыйбыз. Ну, немножко-то. Продержи. Без тавыкны теккән вакытта кирәк су куярга. Тавыкны без кайнар суга салабыз. Шуның өчен хәзер газны җибәрәбез, яме? Яндырып. Вот, не, су кайный торсын су. Тутырган тавыкка зур кастрюль кирәк ни өчен? Тавык кырыена дагын, төбенә дагын кастрюльнең тиргә тиеш түгел. Тисә кырыйга или төбенә тавык шартлый. И менә Ахмедзяновның, Юнус Ахмедзяновның рецепты буенча тавыкны марлага төрәләр дәген суга салалар, име? Кайнар суга. Без әнием өйрәткән рецепт буенча без аны марлага төрмибез. Ничек икән, андары күрәсез, өйрәтермен. Камила, син инәгә җып көткән вакытта мин хәзер холодильниктан май алам, сыер майы кирәк, име? И сөт алам. Вот, сөтнән дары җылытырга кирәк. И менә май алабыз. Май әзрәк эретелгән булсын, име? Ну без аны үзебез эретмибез. Үзе зирәк җылда торгачтан сөтне әзрәк җылытабыз. Син пока әзерле. Ешен сөт жылы булсын. Менә хәзер сөт әзерлибез, име? Сөт җылы булырга тиеш. Кайнар шулпага соук суны салмыйбыз, име? Соук бөтенләй соук булмасын өчен. Вот, шартламасын өчен. Шуның өчен сөт җылы булырга тиеш хәзерәк, име? Менә сөтләрне монда калдырабыз пока. Ә моны җылы куябыз җылынырга. Кичкенә генә утка. Кайнарга кирәк түгел, әзрәк кенә җылына. Булдымы? Нәрсә моторым? Молока? Сейчас моторым нальем тебе молока. Мә сиңа сөт. Рәхмәтме? Камила, бу минем оныгым Артур. Зур оныгым, иннәнгә 4 яшь инде. Вот, тиздән 5 була инде. Менә ул миңа кунакка килде. Менә шулар өчен әзерлибез инде без синең белән бүген. Сөт ярата. Сөт бик ярата. Сөт малае. Сөтне бик ярата. Бик яхшы малай, әйе. Күп эштә эшли белә уже. 4 яшь булса гына. Улым, тагын кирәк ещё? Рәхмәтме? Каралы ничегрәк булган? О, бик әйбәт. Әйбәт булдымы? Яра, бик әйбәт. Менә без моны теккәндә, бу тавык белән бик якынлаштык. Аңгар исем бирергә куштык. Матурым. Булай, менә бит, чынлап та бик матур тавык име? Менә бу тавыкка хәзер нәрсә әзерлибез? Сөт белән йомырка, май. Вот. Анда тагын да матуррак була. Ярый? Ярый. Әйдә башлыйбыз. Моны кырыярак куябыз. Менә монда салабыз хәзер. Салабыз йомырка. Име? Йомырканы әйттем бит, авыл йомыркасы. А ничә йомырка? Ну, 8-не алабыз пока. Андан соң карарбыз, яме? Мин бата торам, син саный тор. 8 тавык безнең зур. Тагын 1-2-не салыйк, әле 10 булсын пока. Андан карарбыз. Күрәсеңме? Рецепт буенча bir yumurkaga bir аш калагы сөт салабыз. Мен аны күптән әзерләгәчтен инде мен аны калак белән үлчәмим. Мен аны булай салам инде, име? Менә без сөтне әзрәк җылыттык, йомырканы әзерләдек, име? Андан соң карарбыз, кирәк булса тагын салабыз йомырканы. Салабыз сөт. Әйткәнем буенча bir yumurkaga bir калак сөт.
Салып бітірейік енді. Міне салдық, еме? Андар соң біз сенің білен қарайбыз. Тауыққа тұтырғанда, тулы болмаса, тоғын әзірлейбіз начинка. Қазір соларға керек мұнда бұрыш. Міне қазір бұрыш солабыз. Болды жетті. Тұз, әзгіне ансын. Не үшін мұнда әзгіне? Шұлпада тұз болырға дейшін деймі. Қазір бұтайбыз. Вилка білен жойлы. Әйбет бұт алды ма? Әйбет. Міне қазір әзірек өзің ішләлі. Мен мойны кесе башлайым. Мойны кесебіз. Міне бұлай кесебіз. Кішкіне кесеклерге. Міне Ахмеджанов рецепті бойынша олайды мойны ірітіп салырға керек деп. Бұлай тәмдірек бұла. Мойны салабыз ең башта. Андар соң сүтіні салғаннан соң тағын әзірек салабыз. Бізге міне мұнда қазір зур сауыт керек. Еме тауықны отыртабыз. Тауықны отыртабыз да бұларны салабыз. Міне бұларны әзірләдік. Керек мәгәнәй бірлерін алып қоябыз. Бізге құмаша оламасын деп еме? Міне бұлай тұрып. Бізге орын көп керек бұла. Қазір бізге керек бұла әзірлерге жеп, бау керек еме? Бау. Міне қазір біз бауларын әзірлейбіз сеңі. Мені бұлыш рошы керек. Қояды бінің башы. Бұлыш әлі дәбай, қоямының башы. Бұлды ма? Тұт шушыны. Тұт. Тұттың ма? Тұт просто тұтасың. Міне бұлайды бірнеше код. Міне бұлайырақ тұт. Міне шуайды бірнеше код болырға тиеш ол біздің. Міне бұлай тұрып. Ол тауықны бейлерге. Біз әні қазір әйттім бейт, секрет айтам мен сен ғадейм. Секретті бейме. Міне Ахмеджанов аны марлыға түрі. Біз марлыға түрмейбіз. Біз аны кәстрөлге уқлауға үләбіз. Міне бірсі болды. Міне тұт бақа. Тұт жіберме. Тұт. Жіберме. Şu olmasını için şaytır. Mine burğalıyız biz onu. Mine buldu. Yemin birau buldu. Doğan birau gerek bizge. Doğan tut basın yemin. Basın kişiler yasıyız. Seslerini sarattım, dinsini yarattım. Sıyırma hep gelken yol, savaşlı şartlıktan kıralım. Ne buldu? Вот молодец, меня швайт ребят садок имеет. Меня мне садок. И меня ишне садок, без молодцы сидим блин. Хазер. Мына мында куябыз. Бу койнап тура безнең койнаган келешиме. Хазер менә каран эшлибез. Мына мында куябыз. Ну, әзрәк түгелсә, өстәлгә түгелмәсен дип. Хазер менә мойны алып име. Иң башта тавыкка салабыз. Менә шушы мойларны. Кішкіне қолақ алабыз дағын. Кішкіне қолақ. Міне шуайды, сен тұтып тұр еме? Міне бұлай мойны солабыз ішіне. Ие, ішіне солабыз шуайттырып да. Міне шуайттырып. Ай. Не ұйығансың тұтам мен? Сен тауғының өзін тұт. Ие, өзін тұт. Міне шуайттырып. Болды, әйбет болды еме? Тауғыны тұтып тұрасың, әйбетлеп тұт. Ne şuaytı bir kolumla ne şuaytı tut değil mi? Hazır. Sola biz ekrin ne şuaytır biz hazır azrak icibere biz derin mi? Kari biz yün turun elegi yok mu? Mine ekirne bilege kuresin mi? Dağın tuturga gerek. Mine şuaytır tuturabız biz anı. Bir temne rizik bula ol. Işık kub bulsa dağın. Kışı temneytir başıy. Bir temne bula. Hazır tağın karıyız neçe gerek iken. Ne kuresin mi tağın mında kire? İmında dağın kire. Kuresin mi zurayı duyunca azrak. İyi tağın tut. Tut azrak tağın. Tut. Orun kaldı mi? Ne tutup dur azrakına? İyi mi? Tutup dur. Tut ne muyunun tutasın iyi mi? Mine koysır vaxtını tavukni soyganda anın özünün yumurtaları bula. Biz onu alıp koyabız da en başta yeme ne холодильникке alıp koyabız biz alarını. Ondan soň
Менә име, аның үзенең йомыркасы. Шуның үзенең йомыркасын тоже сен туры тот, матурмы? Туры тот, менә шулай итеп, име? Хәзер менә буларны без име, анда булган йомыркада булганнар кичкенәләрне салабыз име, анда булган йомыркаларны саласың име, и балаларга бик ошый ул. Менә безнең монда тулды инде име, шулай булгачтан бу нишлибез? Әзрәк сөтне чыгарабыз да буларны салабызмы? Или сөт җитәме буларны салмыйбызмы? Салмыйбызмы? Салмыйбыз да, ярар алайса. Моны алып куябыз. Хәзер менә моны безгә бәйләргә кирәк. Хәзер син тавыкны җибәрәсең дә менә булай итеп тот. Менә булай муеннан тот. Каты тот, яме? Җибәрә күрмә. Ату җыен сөт китә. Менә алабыз без әзерләгән җепне. Менә булай бәйлибез. Менә моннан бәйлибез без име? Менә бәйләдек име? Бәйләгәчтен менә моны менә булай бүгәбез. Менә булай тот шушылай. Вот. Бармакларыңны алсаң, ату ит белән синең бармагыңда китсә, менә шулай итеп тагын бәйлибез, яме? Менә булай итеп. Менә шулай. Менә булай тот. Менә бәйләдек, име? Менә шулай бәйләдек. Хәзер. Ие. Хәзер без менә әкренне алабыз, менә шулай итеп, име? Ипләп кенә савытын алалы. Ал савытын. Менә булай салабыз савытын. Кырыга алып куябыз, безгә савыты кирәк түгел хәзер, име? Хәзер алабыз, менә бу җепне, кичерәге җепне. Олысына тимибез. И без ике аякны бергә бәйлибез. Менә булай итеп. Юк, тимибез әле пока. Иң башта менә бу аякны бәйлибез без, име? Менә шулай итеп бәйләдек, име? Хәзер менә булай итеп тот хәзер. Кырыгарак булды. Көчлерәк булсын дип. Ул хәзер менә бу баулар безнең тавыкны тотып торырга тиешләр кастрюльдә. Вот, менә шулай итеп хәзер моны бәйлибез. Менә нинди матур була. Менә бу бауларны сары бау бәйлим. Ни өчен? Ул теге матур йомырка шикелле, кояш шикелле шундый матур төсле. Хәзер менә безгә име? Юк, канатлар кирәк түгел. Муен белән менә бу аякны бергә. Бергә. Ие. Ни өчен? Име ни өчен? Без бит аны хәзер ни асып куябыз. Мин әйттем бит инде, асып куябыз кастрюльгә. Әйттем бит ярамый, кастрюльнең кырыйларына тисә, или төбенә тисә, сразу шартлый. Менә булай итеп асып куябыз без. Менә булай итеп биме? Мин моны сразу бәйләмим. Ни өчен? Без аны син миңа булышасың, кастрюльгә салгастын. Име, әкренләп менә тотып, син тотып торасың, ә мин моны бәйлим, чтобы уровень нормальный. Или менә булай, или давай без аны бәйлик дигән лучше. И без аны будем регулировать. Вот, без син белән молодец. Хәзер кастрюльгә салсак, ул анда җырлый пешә. Анда бездәген җырлап басып торсак була. Ярар. Хәзер кастрюльне ачабыз. Без аны әкренләп кенә салабыз кастрюльгә. Менә әйттем, кастрюльдә су кайнар булырга тиеш. Менә якынрак киләбез. Менә булай якынрак име? Менә булай тагабыз. Син уклауны тот, яме? Уклауны тот. И менә бу җепне тот. Бигрәк күтәр. Эшкә күтәр. Молодец, име? Молодец, әкренләп хәзер салабыз. Салабыз. Уклауны куй хәзер. Уклауны куй. Куй име? Төште. Кара тимиме? Асты. Тимей. Ярый, молодец име? Хәзер менә без бәйләп куябыз. Менә шушы нигә? Менә булай бәйләргә кирәк безгә хәзер. Менә хәзер бер кая тимей, күрәсеңме? Булдымы? Булды. Ут көчле булмасын, газ көчле түгел. Име? Без бит аны салдык. Кайнар нигә? Кайнар шулпага. Каплыйбыз. Каплыйбыз да хәзер көтеп утырабыз. Кайчан пешер икән дип. Менә булай әзрәк каплыйбыз да, көтеп утырабыз. Где-то бер сәгать көтәбез. Ахмедьянов рецепты буенча ул әйтә, әзрәк пешкәчтен инә белән или не бар бит теге теш чистарта торган таяклар, име? Или шуның белән тишеп карарга кирәк ди. Мин обычно тишмим. Белеп булмый бит аны. Ул может әзер булмагандыр, име? Тишсәң җыен без тырышканы без бетә. Шулай булгачтын әкренләп, ипләп кенә пешсен.
Вот. Ә хәзер ял итәбез, ул пешкәнчегә хәтле. Тагын кунакларны көтәбез. Ярар? Ярар. Катлаулымы бу ризык? Катлаулы. Катлаулы. Ну, күп өйрәндең бит бүген? Өйгә кайткач әзерли аласыңмы инде? Юк. Юк. Алайса, За вас не сак. алайса Камила, мине кунакка чакырасың, бергә әзерлибез. Сөйләштек? Әйе. Ярар. Тавык пешкән вакытта мин сорасым килә. Сезнең гаиләдә нинди тәмле ризыклар әзерлиләр иде? Безнең гаиләдә әнием дә бик тәмле пешерә иде, әтием дә бик тәмле пешерә иде. Менә әтием сөйлидер иде. Ул сугыш вакытында Ленинградский фронтта булган име. Ул әйтә иде. Үземә сүз бирдем. Исән кайтсам, ашарга пешерергә өйрәнәм дип әйттем ди. Шулай булгач, ул гөбәдиен дә әйбәт пешерә иде, эш пешмакларын да әйбәт пешерә иде, име. Төрле печеньеларга хәтле пешерә иде. Ашлар, растольниклар тоже бик әйбәт пешерә иде, име. Әниемнең гөбәдиясе, име. Балан пирогы. Балан пирогы безнең гаиләнең фирменный блюдо дип әйтәләр. Менә шул безнең фирменный блюдо, особый рецепт әниемнеке. Тагын кирәк булса, бер ничек өйрәтермен тоже. Вот, әниемнең андары бик әйбәт булып чыга иде. Коймаклары, алма пирогы. И әниемне тагын әниемнән сорыйлар иде, туйларга әзерләргә дип. Әнием туйларга да әзерлидер иде. Менә шулай әйтер. Сезнең әтиегезнең, әниегезнең нинди һөнәрләре бар иде? Әтиемнең, әниемнең бик күп һөнәрләре иде. Менә аны ишетер өчен, аны күрергә кирәк име? Аны күрер өчен, әйдә, Камила икенче бүлмәгә керәбез. Анда син бик кызык әйберләр күрәсең. Киттек әйдә. Киттек. Карагыз. Тагын монда нәрсәләр күрербез икән? Монда әтим ясаган әйберләр. Әтим ярата иде. Табигатькә йөрергә, урманнарда, су кырыйларында агачларның тамырларын җыя иде дәген. Шуннан менә буларны ясыйды, төрле фигуралар име. Баса керпе. Вот, менә баса тагын керпе. Менә буларын кара ничек име? Менә бу әби, ат. Менә аларны ул җыя иде дәген ясыйды име. Вот. Аның выставкасында булганы бар иде. Андан соң әтим бик әйбәт уйныйдыр гармонда. Менә бу аның име. Вот менә бу гармонда уйныйдыр уланы. Тагын безнең гаиләдә бар иде. Әтием театрда катнаша иде. Ул катнашкач без дә катнаштык инде. Менә без кичкенә булганда, кичкенә вакытта име, без торайык Байлар Сабасы дигән авылда. Әтием гел кош бабай булып йөридер. Без кичкенә балалар, без 4 бала үстек. Кемдер куян, кемдер яңа ел име, кемдер бүре, кемдер төлке име. Әнием безгә костюмнар тегә иде. Әнием безнең бик әйбәт тегә иде. Андан соң әнием тагын безнең яулык теге әйтәләр бит гладью вышивают биме. Менә шундый яулыкларны чигә иде, менә шулай иттереп. Безнең гаиләдә шундый бар иде, без җыйнабыз, бергә кичләрен шахмат уйныйдыр, шашка уйныйдыр име. Урманнарга бергә йөридер. Кыш көне обязательно лыжда йөридер, шулай иттереп. Безнең шундыйлар була иде, менә шулай иттереп. И җыен балалар, безнең әтим белән Эмира тыйнаны фотографировать итәйдек. Шулай иттереп. Төнне буенча. Гаиләгездә кызык тормыш булган икән. Бик кызык. Тагын берне әйтмәкче булам. Менә әтим кош бабай булгачтын, име, ул миңа да күчте. Минем бар шул кош бабайның костюмы. Вот, мин аны киям. Яңа ел алдыннан. Андан соң үземнең пациентларга барам кош бабай булып, җыйнысын любой палатада име, мин аларны тәбрик итәм. Алар минем алга утыралар. Теләкләрен телиләр, име, минем кулакка сөйлиләр алар, име, шулай итеп, бийләр, җырлыйлар, шигырьләр сөйлиләр, име. Вот, бик күңелле була. Ну, минем әтимнән, әниемнән күчкән инде менә шулай итеп. Дөрес, безнең гаиләдә бик кызык иде тормыш. Гашык бул син миңа, гашык бул син, вакытлы чагына булса да, күзләремә Мин әйдә тутырган тавык әзерләгән вакытта, пешкән вакытта, чәй эчеп алыйк әле. Менә тәмле чәйләр, чәйң тәмлеләр булса. Кайчан беренче мәртәбе тутырган тавыкны әзерләдегез? Кем сезне өйрәтте? Беренче мәртәбә исемдә булса, име, дөрес исемдә булса, бер 11 яшьтә. Ну, 11-12 яшьтә мин өйрәттеләр. Тавык чистартырга әнем өйрәтте.
И тауық тутырға. Жинысын әнем үйрен. Ол мен айтайды, эшләвең гаилә өчен булса, өйрәнүең үзең өчен була дип әйтә. Сезнең гаиләдә тәмле ризыклар әзерләгәнсез. Әтиегез, әнигез кем булып эшләде? Әтем эшлидер зур классларда, зур балалар белән. Әнем кичкенә балалар белән. Алар олы балаларны, кичкенә балаларны бергә алып баралар походка, урманга. Кыш көне лыжда йөридек. Җәй көне урманга баргачтан без анда учакта бәрәңге пешереп ашыйдык. Ул бит күмергә буялган, ниме карага буялган. Без аны ашыйбыз. Җыйны без кап-кара булып бетәбез. Җыен балалар без, ниме? Андан соң бер-беребездән көлеп шайтырып, ниме? Менә шулай уйныйдык. Алар балаларны парганда без балалар тоже бара идек. Менә әтимнең классында укытырган укучылар мине өйрәттеләр велосипедта йөрергә. И әтимнең иң актыгы классы, аңар һәр елны туган көненә килә иде. Менә 5-6 кеше киләләр туган көненә, актыгы мәртәбәләр аңар килделәр, әтимә 90 яшь булганда. Менә шулай итеп аның укучылары аларны хөрмәт итәләр. Әнимә дәгән әтим дә шулай хөрмәт итәләр. Камила, мен сиңа әтим турында сөйләмиме? Минем бит фотоальбомнар бар. Карыйбыз моны. Кызыксанамы? Давай карыйга, менә шулай итеп мине. Менә. Альбомнар минем күп, менә шулай итеп дә. Вот төрле. Менә монда, менә әтим белән әйтәм, менә булар җинесе укытучылар. Менә бу 50нче елны төшерелгән. Менә әним, менә әтим, менә шулай итеп, Вот. Шул. Менә булсын кара. Әйткәнем бит, әйткәнем теге Кыш бабай булып әтим җирде, Кыш бабай булып дандары мин йөрдем, Менә монда кара. Менә бу рәсемдә 60нчы ел, 1960 ел. Менә әтим, әнием безгә җинебезгә костюмнар тегәйди, Менә булса мин иң кичкенәсе куян. Менә апа, абый, андары тагын абый, берсе төлке, берсе аю. Менә шулай йөридек, менә шул. Аннан соң менә монда менә мин 1нче класста. Менә әтим әним менә монда. Мәктәп янында инде ул менә шул. Сабаның күптән анда ул сабада мин укыдым. Ул мәктәптә әтим дәгән укыган, менә шундый уже күптән төзелгән мәктәп. Әйттем инде әним бик әйбәт пешерә иде дип. Менә монда әним камыр белән күрәсең, ничек камыр ничек күтәрелгән. Менә шулай итеп, андары мин балаларны өйрәттем кичкенә вакыттан эшләргә. Менә бу минем кыз кичкенә вакытта 2-3 яшьтә менә бәрәңге изә. Менә шулай итеп, Вот. Ә балаларны мин өйрәттем кичкенә вакыттан токмаш кисәргә. Менә улым белән улым Мурат, кызым Диляра, алар токмаш кисәләр. Вот 7 яшьтән, 7 яшьтән, 7, 10 яшьтән, 7-8 яшьтән алар уже токмаш кисә башладылар. Вот. Андан соң безнең без күптән инде походка йөрибез. Менә байдаркада йөрибез. Катамараннарда менә шулай итеп походларга шулай итеп йөрибез. Шул. Менә бу безнең гаилә. Мин монда мәктәптә укымыйдыр имәлиме? Менә мин кичкенә генә менә шундый кичкенә генә. Вот менә без 4 бала. Менә әтим әним шул мәктәп янында. Вот шул. Менә без әтим. Менә минем шул папагай белән. Әтим менә минем малай белән. Ә менә бу әним 44нче елны. 44нче елны менә шулай итеп. Менә әтим белән әним Кыш бабай булып киенделәр, Кыш бабай булдылар. Әниме монда 80 яшь, әтимә 83 яшь. Аларның менә бу төшкән фотографиялары конкурста бардылар. Конкурста 1нче урын алдылар. Менә бу гәҗитнең статьясы менә шулай итеп. Менә шундый кызыклы, менә шулай итеп, менә шундый кызыклы тормышлар. Шул менә алар менә монда зуррак. Менә аны зур әйтмичә түзмәдем. Менә шулай итеп, да? Вот андан соң әйттем бит, әтим театрда йөридер, Менә монда әтим театрда. Бу театр менә. Бу Кызырлау дигән театр. Спектакль Кызырлау. Менә шунда. И әтим безне дә генә пара иде. Балалар кирәк булганда уйнарга. Кичкенә балалар. Без дә йөгереп чыга идек теге. Кичкенә бер шак шикелле йөгереп чыга идек, йөгереп йөри идек, нәрсә кирәк шуны эшли идек. Сикер дисәң сикерә идек, утыр дисәң утыра идек. Менә шулай итеп. Яры без андан соң без үстек, безнең балалар үсте. Балалар үскәчтән аның андан соң менә малайның яраткан иптәше булды. Иң яраткан менә безнең малаечкабыз.
Mesela Artur. Bugün күрдеңінде мен сиңа таныштырдым аның белән. Менә шулай әйттербейме? Вот. Менә Артур тоже бакчада булыша башлады инде. Менә помидорлар, кыярлар утырта. А без кичкенә малай ишел. Без баса Тимур. Менә Артур, Тимур менә шулай әйтер. Менә алар икесе. Менә шулай әйтер. Кичкенәләре, кичкенә вакытта. Хәзер зур үстеләр инде менә шулай әйттереп дә. Менә шул. Сездә әтиегез, әниегезнең профессиясын сайладыгызмы? Юк. Мен укытучы булмадым. Мен бетердем медицинский институтны. Табиб булып эшлим. Күп еллар инде мен врач, психиатр, психотерапевт. 2005 елны миңа бирделәр зур исем. Мен атказаннан табиб Татарстанның. Менә кайсы бер кеше сорый, кем сезгә килә дип психотерапевтка име? Миңа киләләр кешеләр үзенә булыш алмаганда, кемнеңдер курку, кемнеңдер эч пыша, кемнеңдер инде аңлашылмый чыккан өендә, имәк гаиләсендә, кемнеңдер эштә, кемдер профессиясын сайлап ала алмый. Кемдер курка, менә төрле собраниеларда докладлар сөйләргә, лекциялар укырга. Менә шундый сораулар белән миңа киләләр. Мин алар белән булышам. Алар рәхмәт әйтеп кайтып китәләр. Миңа бик ошый үземнең профессия. Камила хәзер тикшерәбез. Тавык булдымы, юкмы? Ала без инә. Вот, и тишеп карыйбыз. Акмаса, әзер була. Әзгенә тишеп карыйбыз. Менә тишеп карыйбыз, менә шулай инә кертәбез. Менә инә керәдәген. Күрдеңме, әйбәт кенә керде. Менә безнең тавыгыбыз пешеп җитте. Хәзер менә бу тавыкны әкрененә алабыз. Ул әзәкне суына. Монда шулпага салабыз. Токмач. Кемдер ярата тутырган тавыктагы шулпада бәрәңгедә булсын, токмачта булсын. Кемдер тутырган тавыкны ашый бәрәңге белән генә. Менә без өйрәндек. Безнең гаиләдә шулай иде. Без токмач белән ашыйбыз. Янда соң токмачлы ашны кемдер ашый катык белән, кемдер каймак белән. Менә булды әзер. Хәзер китәбез. Сез кунаклар өстәл артына утырсагыз була. Мин хәзер әкрененә Камила миңа булыша тавыкны алабыз, мотор савытка салабыз. Сезгә чыгабыз анда соң ижене без бергә утырып ашыйбыз. Ой. Менә кунаклар нинди тавык сезне көтте бүген. Камила, кара без синең белән нинди тәмле, матур тавык пешердегме? Әзерләдек. Бик тәмле, бик матур, бәйрәм ризыгы булды. Ие, шулай булды. Бик матур менә. Карагыз кунаклар. Бик зур рәхмәт, Гөлфия, мине өйрәткән өчен. Үзеңә рәхмәт килгәнең өчен, үзеңә рәхмәт миңа булышканың өчен, тагын кил. Минем рецептларым күп. Балам бәлешедәгем бар. Алма бәлеше дә бар. Менә нинди итлисең, шуны өйрәтәм. Ярармы? Сөйләштек? Сөйләштек. Ә хәзер менә бу тавыкны кисәбездәген җыйныбызда ашыйбыз. Ярар, кунаклар? Ярар. Бик тәмле.